Авылымны сагынам. Мин белгән авылда кыш көне бийек кар көртләре була торган иде. Бәлки, мин үзем әле кечкенә булганга күрә шулай бийек булып тоелгандыралар. 14-15 яшьлек чагымда, җәен дә, кышын да мин суга барырга ярата идем. Әнә шул су юлы кыш көне тар гына сукмак булып кала. Ике яктан минем җилкәләремнән дә биегрәк булып күтәрелгән кар көртләре сузыла. Әйтерсең, ниндидер бер мөгъҗиза дөньясыннан атлыйсың. Салкын һава сулыш юлларын куыра, битләрне кызарта. Әниемнең зәңгәр шәле бар иде. Менә шул шәлне башыма бәйләп, яңакларны, бит алмаларын мөмкин кадәр шәл астына яшереп, зәңгәр киентемә чиләкләр асам да әкрен генә мөгъҗиза иленә таба атлыйм. Көн кояшлы булса, кар көртләре меңләгән йолдызчыкларга әверелеп җимелдәшәләр. Табигать юлыма, тирә-ягыма энҗе-мәрҗәннәр сибә кебек. Аларның яктысына түзә алмыйча, күзләрем яшьләнә. Дөнья тоташ ваклыкка, яктылыкка күмелә. Болытлы көнне гадәттә кар көртләре өстеннән җил шуышып уза. Каршыга исә торганы булса, йөзгә кытыршы кар бөртекләре белән бәрә. Уңайга искәне алга таба итә. Адымнарны тизләтә. Әнә шул салкын җилне дә сагынам. Бу кайтуда әниемнән көянтәләр сорадым. Башта әнием бик гаҗәпләнде. Оннан соң көлеп аркамнан сиде. Балам, хәзер көянтә белән су ташымыйлар инде диде. Су җәй көне бакчага килә, кыш көне урамга чыгып алабыз кыядан. Тәмле сулы тирән кыя. Бабам бураган микән? Бизекләп бураган чакта ниләр уйлаган икән? Уйлаган мул кыйысы буыннарга калсын дип, сусаучылар суын эчеп тәнгә сихәт алсын дип. Әй шифалы тирән кыя, әниемнең сердәше, тамгандыр кайчак суыңа, аның әше күз яше. Санадыңмы ничә чиләк суыңны алды икән, сиздермичә хәсрәтләрен кыйга салды микән? Әй борынгы тирән кыя, шифалы синең суың, сыйдыргансын нигеземнең бар шатлаган борчуын. Әллә шуңа безнең өчен олы синең кадерең, буыннарның чылбыры син, озын булсын гомерең. Şıltır gümüş yıldır, bugünüp su alasın. Kerpek sirip bir paraşın, üze yürek yarasın. Adaşıkan yazmış zaman, çakıra şılbır tavışı. Sokmaklarga düşkən tım
сыйлар идем кагылып кулларыңа өмүрүмүнө берер идим бир тамчы суларыңа кеминеринин сустабы кайтыр эшип куyu суыңны әллә нилер берер идим белер үчүн уяңаны шылтыр шылтыр күмүш жылбыр бүгүлүп суу аласың керпек сирпеп бер карашың үзө йөрәк ярасын шылтыр шылтыр күмүш жылбыр бүгүлүп суу аласың керпек сирпеп бер карашың үзө йөрәк ярасын шылтыр шылтыр күмүш жылбыр бүгүлүп суу аласың керпек сирпеп бер карашың үзө йөрәк ярасын шылтыр шылтыр күмүш жылбыр бүгүлүп суу аласың керпек сирпеп бер карашың үзө йөрәк ярасын Авыл мешін сағына. Хәзер авылларның көбесенә газ кертелгән. Утын ягып мәшәкатьләнәсе юк. Шырага ут төртеп, газ колонкасын кабызып җибәрәсең дә, ярты сәгатьтән иң май кебек җылына. Төтене дә юк, исе дә юк, юеш утынны кабыза алмый интегүләр дә юк. Әйе, үз хозурлыгы. Ә менә мин кечкенә чакта авыл ие морҗаларыннан төтен чыга иде. Ул төтен исе нишләптер нәкъ Мөхәммәд Мәхдиев әйткәнчә, һәрбер йортның үзенеке була торган иде. Бәлки, алай ук булмагандыр да инде ул. Тик шулай тыелган гынадыр. Шулай да кайсы йортта нәрсә пешерелгәнен, нинди ризык кыздырылганын бик җиңел белеп була иде. Ипи салганны да, бәлеш пешергәнне дә, коймак кыздырганны да. Хәтта дус ишкә уйнарга барганда да шул исне чамалап бара торган идек. Кояш алтын тарак куйган кадап көзбикәнең җирән чәченә. Җылы тынлык, алтын ырлык сыман чәчелә дә җиргә чәчелә. Әнкәй күмәч салган миштән килә төсле басулардан искән җылы җилгә сирпеп чәчләремне йөгерә атлый кайтып киләм. Кайтып киләм сиңа туган җир. Алтын яфраклардан калфак үрәм, патша бикәләрдән мин кимме, сагынып кайтып киләм. Шул тәхеткә мине хуҗа иткән, мич алдында күмәч салып көткән әнкәмне. Әнкәй моңы сеңгән минем каныма өйдә җанга тынгы табам сөйләр сүзем җыргына туган өемнең түренә уйным түгәрәк өстәл тирәли безне җыяр өйгә бәрәкәт өстәл Öymün türüne Kuydım tügerek üstten Direli bezeci yaro Üge bereket üstten Perdelerle şikken şeşek Güller dere üstünde
анда тұрмыш анда яшәү кайнап тора бүгендә туган өемнең түренә куйдым түгәрәк өстәл сирәли безне җыяр өйгә бәрәкәт өстәл Sanamagan şakırımlarını Ütken eni bu üyde Tırış bulurga ürenidek Bana yer bizde Tuğan üyümdün türüne Uydım tügerek üstten Sireli bizi ciyar ol bereket ister Tuğan üyümdün türüne Uydu bütü gerek ister Sireli bizi ciyar ol Üge bereket ister Sireli bizi ciyar ol Üge bereket ister Üge bereket ister Хәзер авылда мунча исе дә юк инде. Гадәттә ул иссез һәм коры, чөнки газ белән җылытыла. Мондый мунчаны һәр көн ягарга була. Элек шимбә көннәрендә ягалар иде. Кичтән үк су ташып куясың. Иртәнге эшләрне эшләп, мал-туарны көтүгә куганнан соң мунча ягу процессы башлана. Моны теләсә кем булдыра алмый. Чөнки мунча мише инеке кебек кенә түгел, аның үз сихере, үз холкы бар. Мунча мишен кабызып җибәрү зур осталык сорый. Кабыза алмасаң, бөтен мунчаны төтен, сөрем баса, үзеңдә җен кебек каралып бетәсең. Төтен ашысыннан күзләрдән туктаусыз яшь ага, ләкин соңыннан мунча мише дөрләп янып киткәч, үзенә күрә бер горурлык белән кирәксә дә кирәкмәсә дә тагы бер киянтә суга төшеп китәсең. Чөнки синең мунча якканыңны бөтен урам белеп торачак, кайтканда ара-тирә очраган күршеләреңә, менә мунча яккан идек әле дип тыйнак кына хәбәр саласың. Һәр мунча төтененең үз исе була торган иде. Авыл өсте төтен сыман болот, әнкәй мунча яга торгандыр. Авыл өсте болот сыман төтен җаннары ла яна торгандыр. Адымнарым җилләр сыман җиңел, болот сыман ап-ак уйларым, безнең мунча төтенедә хәтта беләм күккә ак нур уярын. Мин кайтам да китәм сагыш диеп. Кыен килсә, эшем уңса да, бу дөньяның барча кире калсын авылымда, ап-ак мунчада. Бу дөньяның барча борчуларын төтен итеп җилгә очырган әнкәем бар. Шуңа ак болытлар туа безнең морҗа ишеннән. Мин аларны таный кайтам, мин аларга күптән тотынган. Кара болыт бәлки утыннандыр, ак болытлар йөрәк утыннан. Авыл өсте янә ап-ак болыт. Әнкәм янә мунча ягадыр, туган җирсезләрнең күңелләре керледерлә, тоташ ярадыр. Тауышына уяна авылдағы бар халық, аваз бирә ирен ничә сарык булып таздарык. Этү киткәч эшкә чаба, эштән бит булмый калып, шүлнәк кенә балык тота, утыра бармак салып. Авыл ысбасы, үбәсендә тырбасы, кәлиткәсен сикереп келем, тәгәрәсен дөньясы. Авыл
işler pişirip şekirdeşip şey işeriz dünya halini sileşip Munşası da edir bulgan ey rahat kaynar bar Şabınabız hatını bilen denge sifetleri var Ey kavul munşası mırcasında turbası Sesin salı jellemişe dağda rahat bulgan işe Ey kavul munşası mırcasında turbası Sesin salı jellemişe dağda rahat bulgan işe Naşar yolga girmedik Muhtaçlarga yardım ettik Ettirdirip yermedik Yeşigeli hadigine Şatlıklarga kıyanıp Hizmetlerden lezzet alıp Sigenine sıyınıp Ey kaval ısbası Niş başında kımğanı Bizdegine kilimlerinin Unvanı da bulganı Ey kaval ısbası Niş başında kımğanı Dübesinde tırbası Ey kavalız bası Dübesinde tırbası Gelit gelsin sikret görem Tegeresini dünyası Ey kaval munşası Mırcasında tırbası Sesin sal jellemişe Dağda rahat bulganışı Ey kavalız bası Niş başında kımğanı Bizdegine kilimlerinin unvanı da bulganı Bizdegine kilimlerinin unvanı da bulganı Unvanı da bulganı Avılımның yazlарын сағынам. Авылдағы язның да өз исе бар. Ғадәттә, апрель урталарынан гына аңкый башлый ул ис. Юк, юеш жер исе генә түгел ул. Көзге пычракта су эчендә, яңгырда калган, кышын кар астында яткан иске такта кисәкләре, утын агачлары, яфрак, салам ише кебек әйберләр яз көне йомшара, чери башлый. Кояш нурлары күрәсең ниндидер химик процессларны көчәйтәләр. Менә шуларның исе, юеш туфрак исе белән кушылып бары авылда гына була торган үзенчәлекле яз исен барлыкка китерәләр. Кечкенә чакта ул истән баш әйләнә, күңел алгысы иде. Хәзер инде борыным ул исне тоймый. Күңелем ашкынмый да, алгысымый да. Балачагым язлары, сез кайда? Туган авылым, нурлы авылым, кычагыңда үскән балаң мин. Чәчләремне бизәп шал төшсә дә, уйчан улың булып калам мин. Бер кайтмасам, бер кайтырмын әле, хыялларым әйдәп йөртәләр, өметләнеп көткән язлар, җәйләр сизелми дә үтеп китәләр. Күңелемә сеңгән тирән моңнар, хатирәләр истән чыкмыйлар, еллар аша йыргайган сайын колагымны назлап чыңлыйлар. Вакыт көтми икән, үтә икән, вакытка юк икән киртәләр, күңел тула җылы сагышларым төшләремдә сиңа илтәләр. Туган авылым, моңлы авылкаем, җырың җырлап үскән балаң мин, синдә алган сынмас рухым белән давылларга каршы торам мин. Бер кайтмасам, бер кайтырмын әле. Кышлар да бит кайта сагынып, синнән тоям дөнья рәхәтләрен. Кайткан сайын китәм савыгып.
Алтын яфрак сипкен күзләр булып, аппак карлар яуган кыш булып. Алтын яфрак сипкен күзләр булып, аппак карлар яуган кыш булып. Умырзая үскән язлар булып, тирәкләргә кунып кыш булып. Авылыма кайтам, авылыма кайтам, авылыма кайтам. Умырзая үскән язлар булып, тирәкләргә кунып кыш булып. Авылыма кайтам, авылыма кайтам, авылыма кайтам. Сызлыктан аваткан таңнар булып, балкып торган яңа көн булып. Сызлыктан аваткан таңнар булып, балкып торган яңа көн булып. Ялкынланып янган кишеләр булып, тын йолдызлы сихри төн булып. Авылыма кайтам, авылыма кайтам, авылыма кайтам. Булып бүдрәп каеннарга, моңдаш булып аккан суларга. Сердәш булып бүдрәп каеннарга, моңдаш булып аккан суларга. Иркәләнеп назлы җилләреңә, тын йолдызлы сихри көн булып. Авылыма кайтам, авылыма кайтам, авылыма кайтам. Иркәләнеп назлы җилләренә, саф һавасын иркән суларга. Авылыма кайтам, авылыма кайтам, авылыма кайтам. Авылыма кайтам, авылыма кайтам, авылыма кайтам. Кой чакта авылның яшенле яңгыры минем төшләремә керә. Һич быrakмыйм, теләп, көтеп алам андый төшләрне. Шәһәрдә яшенле яңгыр куркыныч була алмый, күкрәве дә ишетелми. Шәһәр кешесе яшенле яңгырның яуганын белми дә кала бугай ул. Ә күзләрен авылда тымызык яңгыр яуганын ярата идем. Мондый тымызык яңгырлар гадәттә 2 тапкыр кабатлана. Беренчесе август айында Спас кергәч булса, икенчесе сентябрь урталарыннан соң бәрәңге сабаклар яндырганда. Әле һава артык салкын түгел, әле яңгырда уйнап кына, көз турында кисәтеп кенә ява. Шәһәрдә мин мондый яңгырда кул чатыр астында тып-тын паркта әкрен генә йөрергә яратам. Авылым искә төшә. Ә авылда элеккечә булдыр баскычына утырып, яңгыр яуганны күзәтә, тыңлый алмыйм инде. Мин үзем инде 20 елга якын шәһәр кешесе булып яшим. Олай авылны бик яраткач, нишләп шәһәргә качтың, нишләп хәзер кайтмыйсың диярсез? Белмим, җавап бирә алмыйм. Һәр хәлдә авыр физик хезмәттән куркып түгел. 10нчы сыйныфны бетергәннән соң 1 ел колхозда эшләдем. Аллага шөкер, әти-әнинең йөзенә кызыллык төшермәдем. Ул елда алдынгылар токтасына эленгән фоторәсемем хәзер дә альбомда саклана. Авылда калсам, минем язмышым нинди булар иде дигән сорау яшь кына күңелгә килә. Югалмаган булыр идем дип әйтергә бик теләсәм дә әйтә алмыйм. Авылда мин бик бер катлы, бик самими күңелле идем. Шәһәр мине кыйнап үстерде, чыныктырды, кырысландырды. Бәлки шуңадыр да мин инде авылга кайта алмыйм. Үземне тузганакка охшатам. Орлык булып очып киттем дә башка урынга барып тамыр җәйдем. Туфрагымнан кубарып, элекке урынга утыртып куйсалар сулармын кебек. Тамыр җәйгән тузганакны күчереп утыртып булмый бит. Шунда ук кырый. Минем дә тамырларым кырыр кебек.
Бәлки, кайдадыр бик ерак бер авылда 15 яшьлек кыз бала яшидер. Ул әле яз исен сизә. Кышкы бураннардан матурлык таба, язның беренче яшеллеген күреп соклана беләдер. Эй, кызый, шуларның барысында онытылмаслык итеп күңелеңә салып кой. Кайчандыр бик күп еллар узгач, күңелеңнең иң моңсуланган бер чагында дөньядан күңелең кайткан кешеләргә, дусларыңа, сөеклеңә ышанычыңны җыйган бер мизгелдә шуларны хәтер капчыгыңнан тартып чыгарырсың. Алар сиңа алга таба яшәргә көч бирер. Йокларга ятканда иртән күзләреңне ачасыңны белеп йокыга китәрсең. Һәм тормыш дәвам итәр. Туган үскән якларымла, болынларым, кырларым, сездә тудым, сездә үстем, ләкин сездә тормадым. Җилләр булып очып килем газиз туган ягыма. Мин генә түгел, алар да мине өзелеп сагына. Сусавымны басар кебек туган як шишмәләре, җилләрнең дә иң наслысы шул яктан искәннәре. Җилләр булып очып килем газиз туган ягыма, җәйләремә кайтым әле, кышларыма, языма. Кадерледән дә кадерле туган үскән ил генә, чит-ят җирләр күп булса да, туган җирем бер генә. Җилләр булып очып килем газиз туган ягыма, бик сагындым сезне диеп, әйтим туганнарыма. Bizde büyük dağlar var, dağ astında dağlar var. Dalıda yaprak minde sağış, sizden indi xəller var. Dalıda yaprak minde sağış, sizden indi xəller var. Dağ astında salqın şişme, ağıp düşə ulaqqa. Sağınımını əytər idim, cildə ismi ul yaqqa. Sağınımını əytər idim, cildə ismi ul yaqqa. Almaları zərridim, ləbavlarga düzərridim. Yanımasa bu yürekkəyim, sağınuğa düzərridim. Yanımasa bu yürekkəyim, sağınuğa düzərridim. Salqın şişmə buylarında anlar şirsən miydi? Duvar üskən illərində qımır kişirsən miydi? Duvar üskən illərində qımır kişirsən miydi? Salqın şişmə buylarında atlar şirsən idi. Duvan üskən illərində qımır kişirsən idi. Duvan üskən illərində qımır kişirsən idi. Bizdə büyük dağlar var, dağ astında dağlar var. Dalıda yapraq mində sağış, sizdən indi xəller var. Dalıda yapraq mində sağış, sizden indi xəller var. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез
«Туган авылым, син кайда» исемле әдәби-музыкаль композиция тыңладыгыз. Материаллар Халисә Ширмәннең нәсереннән алынды. Һәм Фирдәүсә Кәримова, Зинфира Муллагалиева, Фирүзә Җамалетдинова, Әсхат Галиев, Шәмсия Җиһангирова шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Фәдис Ганиев башкаруындагы «Чылбырлы кые», Салават Фатхетдинов башкаруындагы «Туган йорт», Илсаф башкаруындагы «Эх, авыл мунчасы», Салават Әхсәнов башкаруындагы «Авылыма кайтам» һәм Заман төркеме башкаруындагы «Сагыну» исемле җырлар бизәде.